Ниндәй көнгә калдык? Тыуган телде өйрәнәбез гаризалар янып. Был бит ерләү әсә телен үз кулларыбыз менән кабер казып. Был милләтте юк итүдең башы. Был югалту тыуган илеңде. Тимәк, бүген килер буындарның муенына элмәк эленде. Телһез Герасимдай булһак әгәр, балабыз да булыр бер муму. Ети яптар була алмайлы, үзебез батырабыз без уны. Ниндәйдер бер Иван кулындамы тыуган телебезнең гомере. Батшаларга баш имәгән башкорт, ошо язмышына күнәрме? Ошо язмышына күнәрме? Башкирия түгел, туган ерем. Башкортстан тиеп атала. Ушамата зинһар такмагысы, бер гаефет әсәм атама. Башкирия түгел, үз телемдә. Башкортстан горур яңгырай. Шулай тип кутлай опа бөркет, шулай тип сыңлай сал курай. Башкирия түгел, бала сактан. Башкорт рухы һеңгән ханыма. Башкирия түгел, кәмһет мәгәр. Башкортстан минең ил генәм. Мин башкорт балага, Урал затыннан булам. Дәртлем, рухлымын, изгелектәр мин кылам. Минең телем, һинең телем, башкорт телем.